шушы шәші вақытында халыққа күрсәтербез дип килгән идек, әмма ләкин кызу эш өсте булганга күрә, бөтен кеше акчада булганга күрә һәм бик кызу шәшү барганга күрә біз бу программабызны һәммә халыкка да күрсәтә алмадык, чөнки бөтен халыкка килә алмады. Бу программаны инде мин төзедем аеруча бер җаваплылык белән халыкка күрсәтер өчен, чөнки туган ягыңа кайтканда иң яхшы артистларны гына алып кайтасы килә. Бу программада безнең илебездә генә түгел, башка океан арты чит илләрдә, Америкаларда, Финляндиядә, Төркиядә һәм башка Европа илләрендә күп гастрольләрдә булган артистларыбызны алып килдем. Алар инде үзебезнең татар халкының сәнгатен югары профессионал дәрәҗәдә халыкка үзләренең тырышлыклары белән күрсәттеләр һәм алар татар халкының йөзен билгеләй торган һәммәсе дә аерым-аерым бер шәхес булып торалар. Бүгенгесе көнне башлап җырлаучылар булуга карамасан, алар инде сәнгатьтә үзләренең киң зур урынын алдылар. Бүген инде алар җитешкән артист булып чыгыш ясыйлар. Инде бу программабызны без октябрь айларында тагын да килеп халыкка күрсәтергә уйлыйбыз, чөнки күп халык күрәлмәде бу программаны. Бу программаны минем тагын да күрсәтәсем килә, шул хәтле көчле программа булганга күрә халык күрсен иде дигән теләктә кала. Татарстан, минем республикам, безнеке син нинди булсаң да, бәйсез дәүләт, азат халык булып, юл ярайда якты алтанга. Ниятебез изге булып чыгар, дуслык җебен әгәр ныгытсак. Шушы җирдә безнең бәхет уртак, шушы җирдә безнең җыр уртак. Сиңа бүген изге теләгебез, сиңа бүген барлык җырыбыз. Дуслык җырын бергә суссак кына, алтаңнарга илтер юлыбыз. Җырлый Татарстанның халык артисткасы Хәмдүнә Тимергалиева. Kangaralı yurlalar kebe, gürrevdi yaşlı yıllardı. Kaptanlarga buldu güne, İsmak edip şidde yuğalma. İge yaşlı yılları uğrav, yırağı yıraktaşım kanlara. İge yaşlı yılları uğrav, yırağı yıraktaşım kanlara. Asıttıram yollar şarında, uyuyacaksın sil hakkında. Kangıravlar sizin kıravlar, oynata aman yakında. Sindelim haberlerim ağlayanlara, yırak yırak yaşım kangırav. Sindelim haberlerim ağlayanlara, selam vereyim şunlar kangırav.
Sizden haberlerim ağlayanlara, bedenler eklem şanlıklara. Sizden haberlerim ağlayanlara, bedenler eklem şanlıklara. Зур рахмет. Татарстанның Яршаллы шәһәрендә яшәүче яшь композиторыбыз Илдус Низамовның Галенур Набиев сүзләренә иҗат иткән җыры белән концертыбызны башлап җибәрдек. Кыңгыраулы яшьлек елларын. Хәзер, хөрмәтле тамашачылар, соңгы вакытта менә Татарстанда безнең бик матур җырчыбыз һәм композиторыбыз бик матур җырлар иҗат итә. Бу Зөфәр Хәйретдинов дигән кеше менә газиз әнкәйләребезгә багышлап иҗат иткән бер сезгә яңа җыр җырлап китәрбез. Җырның исеме дә шулай атала. Газиз әнкәй.
Azizlerkey Eskişken Erkin kişir Enkeylerini Hadi yazgançı Bayılıp gelin İşte nesler Yollagançı Erkinleşti Azizlerkey Yalnız Zor rahmet. Hürmetli tamaşaçılar, bizning Buray rayonunda bek matur jырчы kız өсіп келе. Соңғы yıllarını Фарида Темирбаева деген kızыбыз. Аның тормыш иптәше Роберт Темирбаев соңғы yıllarını бик матур jырлар иҗат итә. Менә шуларның бүген берничәсен сезгә җырлап китәрбез. Чираттагысы күз алларымнан китмисең.
Безнең нәсел менә. Зур рәхмәт. Минем Маһира апайым бу. Монда кайткач башкортча сөйләшә башлыйм бит. Теге үзеннән үзе шулай килеп чыга. Апайым кайтмайым, китмәйм дип. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер инде менә сезгә таныш бер җырымны җырлап китәрмен. Элек вакытта килгәч тә бу җырымны җырлаган идем. Бүген дә җырлыйк әле. Бик матур җыр. Шушы үзебезнең болын чәчәкләребезгә, безнең яшьлегебезгә бәйләнгән җыр. Тақия. Җырдан тақиялар үрәм сиңа бирергә, хыялыңа чакырырмын шикләтә синеп йөрергә. Җырдан тақиялар бер гөлем идем, бер гөлем, тақиям чәчәк, синең сырган гөлем. Җырдан тақиялар бер gülüm idem, bir gülüm, taqiyam çiçek, seni yükselen gülüm, la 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 la. Şardan taqiyalar taqiyam seren siler, sina yılmayu girse. Sulay yeridiler, ben taqiyalar bir gülüm idem, bir gülüm, taqiyam çiçek, seni yükselen gülüm. Ben taqiyalar bir gülüm idem, bir gülüm, taqiyam çiçek, seni yükselen gülüm. Şuradan taqiyalardım, üzerine paradım. Umerim babım şimdi istiyimine yuradım. Şuradan taqiyalardım, bir gülüm idem, bir gülüm, taqiyam çiçek, seni yükselen gülüm. Şuradan taqiyalardım, bir gülüm idem, bir gülüm, taqiyam çiçek, seni yükselen gülüm. Lay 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 Şuradan taqiyalardan bir gülüm idem, bir gülüm, taqiyam çiçek, seni yükselen gülüm. Şuradan taqiyalardan bir gülüm idem, bir gülüm, taqiyam çiçek, seni yükselen gülüm. Şuradan taqiyalardan Классташlarını tanıysın икән дип мендем әле мин. Бергә укыган иптәшләрем, классташларым. Булай гел кисәм, бер чәчәксез калдырам икән мин нефтекамский каласын. Әлдә ешрә килә башласам, Алла сакласын. Төбе тамырыгыз белән кыртып кайтуым ихтимал, Алла сакласын. Рәхмәт яусын. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстанның һәм гомумән татар халкының мәшһүр композиторы Рим Хәсәновның Фәнис Гараев сүзләренә иҗат иткән
Bir jırın sizge bugün jırlap uzarbız. Bu jırını biz köpten tugul jırlay başladık. Sarı şeşek. Soğuylarda yürgende çeşekler gelinde açtı. Sarı çeşeklerinde ne yüreksiyle açtı. Şırım şırladı kumulumda sarı çeşek izledi. Sarı çeşekler bizi yalnız bana görmedi. Üzemeli sarı çeşek var bir yalnız kaldık biz. Sarı çeşekler bizi yine hisse hallerimi. Sarı çeşeklerden beri çiğdem çeşek böyle hemen Yar simamına Azmaklarının beyledi Şırım şırladı kumulumda sarı çeşek üzmedi.
Абыйм ул минем, бер туган. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Булай шигенсәк, концертның азагына барып шигенеп җитәрбез иптәшләр. Сугыш вакытында берәү хат яза ди. Әткәй, бик каты шигенәбез, немецлар куа. Өстән бомба яуып тора. Бик каты аталар. Шушы шигенү белән шигенсәк, Аллаһы бирсә бер атнадан өйдә булырбыз дип әйтте ди. Шушы шигенү белән шигенсәк, концертның азагына бәлки барып җитәрбез, Алла бирсә. Рәхмәт яусын, хөрмәтегез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, Роберт Тимербаевның тагында бер җырын җырлап китик әле. Бұрай кияу бит, кияуга ярарга тырышып җырлыйм. Сезнең өчен популяр җыр җырлыйбыз, җир җиләкләре җыры. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең өчен бу таныш җыр микән әйтә алмыйм, чөнки бу Башкортстанда иҗат ителгән җыр. Бу Нәфисә һәм Резван Хәкимовларның иҗат иткән җыры. Җырның исеме булай атала: Гашыйк бул син миңа. Шатлыклары, сагышлары булар. Шулай үтә икән бу гомер. Көннәреңне серле итәм дисәм,
Aşık olsun mine tağın bir Ömürlerim gelmezlik olur Aşık olsun mine tağın bir Aşık olsun mine aşık olsun Зур рахмат. Өзебездің туған яққа қайтқаш, туған яқ күйлерін жырлайғалы. Ей, дәл Рүстем! Жырлайық бір ай күйлеріне, біз бит бір аяқлары. Жырлайық бір ай күйлеріне, біз бит бір аяқлары. Başlayımның не ойларға, білмей тұрған шақлары. Başlayымның не ойларға, білмей тұрған шақлары. Ол яулығым түшіп қалды, бір ай бұлынарында. Ол яулығым түшіп қалды, бір ай бұлынарында. Өзімнің дәгісім дейді, мұңлы бұлуларыма. Өзімнің дәгісім дейді, мұңлы бұлуларыма. Бара тұрғаш бер ұлтардан биік тау беллеріне. Бара тұрғаш бер ұлтардан биік тау беллеріне. Біз түгіл құшлар қалпына қайтырға иллеріне. Біз түгіл құшлар қалпына қайтырға иллеріне. Урал тауы қайда дейлер, Урал тауы көрінмей. Урал тауы қайда дейлер, Урал тауы көрінмей. Яшіліктегі сүйген ярым мәңгіге де ұмытылмай. Яшіліктегі сүйген ярым мәңгіге де ұмытылмай. Су бойында ике тирек, бірсін кесерге керек. Су бойында ике тирек, бірсін кесерге керек. Бірсін кессең ялғыз бала, ялғыз іштерге керек. Бірсін кессең ялғыз бала, ялғыз іштерге керек. Сахраlarga chiqdim esa ol shashaklarga qorim. Sahralarga chiqdim esa ol shashaklarga qorim. Ol shashaklar sening bizini olib seva qorim. Ol shashaklar sening bizini olib seva qorim. Qorag'ayli qorurmanni o'tar kunlar bo'larmi? Qorag'ayli qorurmanni o'tar kunlar bo'larmi? Qarshi kelib pul berishib o'shir kunlar bo'larmi? Qarshi kelib pul berishib o'shir kunlar bo'larmi? Зур рахмат. Бик каты кулчаба бу бурайныкка акырсы. Хөрмәтле тамашачылар, әйдәле Рөстәм тагын үзебезнең алдында җырлыйбыз.
Yerdeki kumreşu diye iminim tuğan havlak iminim tuğan yem Dalmim unutmayım kutlu yarurlarım Hatır bıdat yer akıllarına sızılatır Dalmim unutmayım ağıllarım Hatır bıdat yer akıllarına sızılatır Uzaytıp yaşasında min ilimnin başka yağın Avulumda kütüp bırak gündəlge balaşağın Dalmayım unutmayım kutlu yarlarım Hatır bıylap yer akıllarına sızılatır Dalmayım unutmayım avulum uğramlarım Hatır bıylap yer akıllarına sızılatır Rahmetimni bildirirge süzlerim şitminim Hırlarım urmanlarım kökünlerin irkensilen Dalmayım unutmayım avulum uğramlarım Hatır bıylap yer akıllarına sızılatır Dalmayım unutmayım kutlu yarlarım Hatır bıylap yer akıllarına sızılatır Dalmayım unutmayım kutlu yarlarım Hatır bıylap yer akıllarına sızılatır Dalmayım unutmayım avulum uğramlarım Hatır bıylap yer akıllarına Zor rahmat. Rüstem elle tegine jırlap alabızmı, tegi jırna. Kiyovga baram. Haliga. Kiyovga baram ali. Haliga baram ali. Gali isimler matriyatı kaldırmasali. Gali kılları gali baram ali. Gali isimler matriyatı kaldırmasali. Gali isimler matriyatı kaldırmasali. Haliga baram ali. Haliga baram ali. Haliga baram ali. Haliga baram ali. Gali isimler matriyatı kaldırmasali. Gali isimler matriyatı kaldırmasali. Sulaydı. Ayın ağaç parağı sizigen yarın tatlı baldı Kümülüme yararası gali kılları gali yapırlar Gali isimleri matriyatlı kaldırmasali Gali isimleri matriyatlı kaldırmasali Gali isimleri matriyatlı kaldırmasali Ayın ağaç parağı sizigen yarın kiri bizim şirke yatıp yıllar aşı gali kılları gali yapırlar Gali isimleri matriyatlı kaldırmasali Gali isimleri matriyatlı kaldırmasali Beni para kıyıp da kursaki selemeytiniz benim kalamayıp da Gali kılları gali yaparım Gali isimleri matriyatlı kaldırmasali Gali isimleri matriyatlı kaldırmasali Bir kıyıp da selam alıp geldiniz benim kalamayıp da Gali kılları gali yaparım Gali isimleri matriyatlı kaldırmasali Gali isimleri matriyatlı kaldırmasali Gali yaparım gali yaparım Gali yaparım gali yaparım Yok, galiga barmaz avladım biter. Kimga borasan? Sen appa davni bari yok. Uylab turdim da. Oxirisi turna Zarifga borarmandir. Dolarası dolda geldik balası. Ey rahmat yavrum, üzüm sevit balası.
Рахмет. Зор рахмет. Үтірәм деп қышқырасың манда. Мен айтам бітті баш. Молодец. Жара, молодец болса айбат. Үтірәм деп қышқырасың деп тұрам таға. Құрметті тамашашылар, концертімізді давам ете. Татарстанның популяр дикторы Рүстем Гараев. Көп еллар сіздің аның тамыр түбі Краснокамский районына қойта Насыртин нәсілі Ян Жегет ауылынан Камал ханым Саттарова. Ол көп еллар біздің Татарстан телерадиокомпаниясында диктор болып ішледі. Оның білен бірге Рүстем Гараев тәшледі. Міне Рүстем Гараев қазір енді біздің коллектив тәшлі. Бүгін ол мұнда. Сіздің қаршығызға шығашақ шулайда. Міне бір сіздің көңілігізді көтерір үшін бір анекдот сөйлеп кетейім әлі Камал апа турында. Бик ауыр еллар, балаларын өстірген еллар бұла. Ақшаға телміргендір енді. Урамда Илхам Шакировны көреді. Қоралі Илхам өттен. Ақша беріп тұрады, ақша бітті бейт. Камал апа янымда бір тиында жоқ, ертеге ішке кетірімін деп қайтып кете. Ертен тұрады, радионы оша. Камал апа келді мекен, жоқ мекен. Радио ашылып кетеді тігіннен, сағат ертеңгі жиделерді башы бетінде. Камал апа башлый сөзін. Қозан сөйлей. Қозан уақыты білен 7 сағат 10 тиын деп. Мескен бик ауыр болғандыр енді дүниясын алып барыға. Бик ауыр еллар бар ебетінде әлік уақытта. Аны бұл анекдот шыннан болған қал мұны Илхам аға Шакиров сөйлей. Ол бик қызғаныш нәрсе енді, бүгінгі біздің күнде ол бик қызықлы тыйыла бетінде, шылай бет. Міне шушы Камал апа білен бірге ішлеген біздің дикторыбыз. Бұл сіз ештіп білесіз соғыш вақытындағы Левитан деген сөйлеушіні бүтін дүнияны ярып салған. Міне шушы Левитанның соңғы елларында Левитанда оқып шыққан бұл біздің дикторыбыз. Рахим етіп қаршалығызда сіздің алдығызда Рүстем Гараев. Қадірлі достар, Хамдуна шул қадар мақтады, хатта дулқынланып та кеттім әлі міне мұнда шыққаштын. Бүгін сіздің білән ұшырашудан файдаланып, мен өзімнің міне қазіргісі күнде бик яратқан шағирым, прозыстасы, драматург, шулай ук өзі жыршы һәм композитор болған Зілфәт Хакимнің бір әсәрін иқтибарыңызға тәқдим етмекші болам. Чөнки Зілфәт ул қазіргісі күнде біздің Татарстандағы драматурглар арасында да ең оңышлы эшләүче драматург. Чөнки аның һәрбер әсәре хәзер менә Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында зур уңыш белән бара. Ул шулай ук менә бик күп юморларда язган кеше. Әлдә булса ул менә һәрбер матбугатта һәр вакытта да үзенең шушы юморлары белән көн сайын диярлек катнашып килә. Казанда төнлә урамнарга чыгарга куркыныч икәнлеген сез инде беләсездер. Биредә төнлә йөрүчеләрне, бигрәк тә ялгыз йөрүчеләрне ни өчендер яратмыйлар. Аларны я кыйныйлар, я талыйлар, я чишендерәләр. Бер көнне миңа эштән шактый соң кайтырга туры килде. Автобус буласына өмитем калмаган, таксига акчам булмаганлыктан хәерчелегемне тирги-тирги игә җәяү кайтырга чыктым. Автобус тукталышыннан 20 метр киткәндерме, юктырмы, каршыма ай яктысын тымалап, алагаем гәүдәле бер нәрсә килеп чыкты. Мондый йөрәкне бары тик төн генә тудыраладыр. Һәм ул булса да бары тик безнең Казан шәһәрендә генә була торгандыр. Ул миңа трактор пускачы чыгара торган шыңгырдауык тавыш белән ирләр арасында бик популяр булган сорауны бирде. Тартырга юкмы? Аның бу тавышында төнге күкләргә генә хас ниндидер көч һәм шым бар иде. Мин тәмәке тартмавымны аңлатып торган арада каршыма тагын шундый ук бер төн убры килеп чыкты. Мин инде кире борылып китмәкче дә идем, ләкин бу уемнан кире кайтырга туры килде.
Алар икесе кияктан мине култыклап алдылар да, әле 3нче көн генә спекулянтлардан 40 000 сумга сатып алган күлмәгемне салырга тәкъдим иттеләр. Мин юаш кеше буларак кыйнамасалар гына ярар иде инде дип, күлмәгемне салып аларга тапшырдым. Алар төн караңгысына кирип юк булдылар. Ә мин урам уртасында кызгы яфрак шикелле дир-дир калтырап басып калдым. Рәнҗүемнең шиге юк иде. Әле ярый җәй көне. Ә менә кыш көне булса, шул җәй көне булуы гына мине бераз тынычландырды. Дзержинский урамына кергәч, мин адымнарымны кызулаттым. Бу урам караңгырак һәм үзенең хулиганнары белән дан тота иде. Кинәт арттан «Эй, туқта» дигән тавыш ишетелде. Бу әмернең миңа адресланганын сизсәм дә, күңелемнең кайсыдыр бер пичмагында бәлки әле миңа түгелдер дигән версия сулкылды иде. Миңа дәшкәннәр икән, ишәү куып җиттеләр, ишесенең дә күзләрендә ут яна. Берсе башлыклары булды ахырсы, син нәрсә, саңгырау мәллә, козел дигәч, мин бу дөньяга кәҗә тәкәсе булып тумаганыма үкенеп куйдым. Мин башымны аскайдым да, тартмыйм мин, юк минем тәмәкем дидем. Ә безгә тәмәке кирәкми диде икенче юлбасар. Чалбарың ничәнче размер? Мин 48нче размер киям, ләкин куркудан бу авыр сорауга 52нче дип җавап бирдем. Сал, зурагын, ләкин аны тарайтып була диде 3нче юлбасар мине тынычландырырга теләгән сымак итеп. Һәм мин яз көне Толкучкадан 25 000 сумга алган чалбарымны салып, алар кулына тапшырдым. Һәм үзем урам уртасында бер трусик һәм кроссовкалардан гына басып калдым. Мин ярдәм сораган шикелле тирә-ягыма, аннан соң иксез-чиксез күккә карадым. Ләкин күпләр күп өметләр багылаган күктә битарафлык хөкем сүрә иде. Шул чагында минем янымнан бер төркем яшьләр үтеп киттеләр. Берсе хәтта кызына соңмыни абзый дип ярама тыз салды. Үзебезнең урамга якынлашканда каршыма тагын бер тынубра килеп чыкты. Сал кроссовкаларыңны диде ул. Ул шул кадәр ашыга иде. Әйтерсең лә икенче бер планетадан бары тик минем кроссовкаларымны алырга гына төшкән. Мин дә каушаудан ашыга-ашыга кроссовкаларым белән бергә уйык башларымны да салып биргәнмен. Ул шулай ук төнге караңгылыкка кирип юк булды. Ә мин урам уртасында бер җан иясе булып трусик таңына басып калдым. Үзебезнең игә якынлашкан вакытта арттан тагын кемнеңдер килгән ишетелде. Туктале, мин әйтәм, минем бит трусигым да фирменный. Күршем узган ел Сириядән алып кайткан иде. Әмма ләкин инде миңа хәзер барыбер иде. Эзәрлекләүче якынлашканны сизгәч, мин иелдем дә трусигымны салдым. Бу күренештән күктәге ай оялып, болыт артына кирип качты. Трусигымны салдым да, мә сволочь, ки рәхәтләнеп дип, арттан килүченең гизенә ташладым. Һәм үзем бирилеп карагач, катып калдым. Минем каршымда резин тәпәчен кысып тоткан милиция сержанты басып тора иде. Ә аның фуражка кокардасында битен каплап, минем сирийский трусигым җилферди. Милиция сержантын мәсхәрәләгән өчен 15 тәүлек утырып чыкканнан соң, һәм инде урамда шәрәтән йөргән өчен 50 000 сум штраф түләгәннән соң, төннәрен урамга алама кием генә киеп чыгарга ант иттем. Рәхмәт. Кадерле тамашачылар, хәзер сезнең каршыга чыгачак артистыбыз күренекле биюче. Ул Тунисның Карфаген шәһәрендә үткәрелгән биючеләрнең бөтен дөнья конкурсында Гран-при яулаган биюче. Рәхим итеп каршы алыгыз, сәхнәдә үзбәк халкының Танавар дигән биюе. Башкара Венера Ахмәтшина.
Венера Ахматшина. Кадерле тамашачылар, biz менә барыбыз да бала чактан ук инде үзебезнең милли моңнарга гашыйк булып үскән кешеләр. Чөнки һәрберебез тальян гармун тавышлары ишетсәк, бала чакка кайткан шикелле булабыз, үзебезнең яшьлек мәхәббәтләрен искә төшерәбез. Бүгенге концертыбызда шушы тальян гармуннарда уйнау устасы Фәйзулла Туешев исемендәге республика конкурсы лауреаты, Татарстанның ат казанган артисты Рөстәм Вәлиев катнаша.
Кадірлі достар, қазір сіздің игътибарга кайбір популяр булган артистларга пародиялар тәкъдим итәбез. Сезне сәламлый Татарстанның атказанган артисты Габдуллабы Рахимкулов. Аны каршы алыгыз. Arşa kışları, sağına kışları, seni oylap yürragım, öllün işlerim. Seni oylap yürragım, öllün işlerim. Башкортстанның халық артисткасы Фәрида Пакудашева. Büyük dağın yanında sandallarım bayan, aklı gülmeginlik yapmayla vardı sindayan. Ah yadırlar itali dayadırlar, ah yadırlar itali dayadırlar. Ринат Ибрагимов. Aylarda yermedim, yüreğizim, Paris dağından zerladım. Sine kayıtkaşının duvarı, Neftikomski hemen bulalmadım. Neftikomski hemen bulalmadım. Oh, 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 oh. Бір вакыт Илхам Шакировка тамашачылар залдан бирделәр записка, шунда язган иде. Илхамзый, җырлак зале рус телендә бер җыр. Узак уйлап тормады, җырны сузып җибәрде. Не слышны в саду даже шорохи. Всё здесь замерло до утра. Если б знали вы, как меня дорогие, под московскими вечером. Sizin selamlı Hindistan artistleri. Gorokina kalanke, dunya gelvalke. Ha, gorokina kalanke, dunya gelvalke. Achuke mare, achuke gelvalke. Oh. Gündücüm koca, hangi kötü sana girenge kim alanda, nasana, nadamdi, itose, adamya, gorokina kalke, dunya girmangi. Татарстанның атказанган артисты Рүстәм Вәлиев.
Рахмәт. Кадерле тамашачылар, менә бүген сезгә кунак булып килгән җырчы белән мин сезне якыннанрак таныштырмакчы булам. Әмма ләкин башта тагын бер нәрсәне әйтеп китәргә кирәк әле. Менә шушы Башкортстан якларына гастрольгә җыенганда Хәмдүнә Тимергалиева үзенең бригадасына безнең иң яхшы башкаручыларны алырга тырышты. Гомумән Хәмдүнәгә сәхнәдә югары зәвык белән эшли торган, югары тирән профессионал осталыкка ия булган җырчылар һәм музыкантлар белән эшләү хас нәрсә. Чөнки аның концертларында һәр вакытта да югары сәхнә культурасы беркелеп тора. Ә хәзер инде бу җырчы белән әйткәнемчә сезне таныштырам. Ул безнең бик күп чит илләрдә булган җырчыбыз. Европаның Германия, Финляндия кебек илләрендә, шулай ук Төркиядә һәм Азияның бик күп кенә башка дәүләтләрендә булды. Ул әле безнең Татарстанның Муса Җәлил исемендәге яшьләр бүләге 3нче Бөтенсоюз телерадио конкурсы, Татар җыры 93 халыкара конкурсы лауреаты. Шулай ук әле менә күптән түгел генә Смоленск шәһәрендә үткәрелгән Галаса Россия конкурсында беренче урынны алып, алтын медаль яулап алып кайткан җырчыбыз Нурәхмәт Мөхәммәтҗан. Yalğız kime su qırında Köpten indi mini keter Yırak ilge tuğan jirge Dingiz aşa mini irter Yırak jirge minim yoran İşke gişi varmaz kılır Sağıştığı tügeleri Uz aldığında diksin tuğan jiri Yalnız kime çeksin dingiz Bir yarata tuğan nigiz Akıcılığı yazlar şiddet sima duvan Minim jilgan aqda xettay Ümit sağlanır yoldaşları Tuğan iliga qaytıb gitsen Öter ide sağışları Yaran jirge minim yolan İşke gişi varmaz kılır Sağıştığı günleri Uz aldığında diksin tuğan jiri Yalnız kime çeksiz dingiz Bir yarata tuğan nigiz Akıcılığı haydar ide Yazlar jiddet sima tuğan jiri Yaran jirge minim yolan
Зур рахмат, құрметті достар. Зур рахмат, құрметті достар. Әлегінен сіз өскер композитор Рүстем Рақаевның Ахмет Фатхуллин сөздеріне жазған жаңа жырын тыңдап өттіңіз. Жыр «Ялғыз кеме» деп атала. Қазір, құрметті достар, башқалашақ жыр сіздің апаларының, абайларының яшшақларын еске түсіріп алыр деп ойлаймын, чөнки бұл сіздің еш уақытларда бик популяр жыр еді. Аны бірінші тапқыр Әлфия ханым абзалы башқарды. Қазір мен алдым бұл жырны. Еске болса да яңа айттырып жырлаймын әлі. Ринат Ғибадуллин музыкасы «Әгәр мені бик сағынсаң». Sağınsan əgər məni Yalmayıb ayığa aparar Sil yaşagən yoxda baba Axışlar uçub barar Digəydələ məxəbətkə Bizinin şoğ bilgide Rezillersin sinakışlarını Siyene saklasa Kaygırmaz enger kökte Akışlarına kopmasan Ağlarının bitğmerleri Zenger kökte beylerine Ağlarının bitğmerleri Sağınsan əgər məni Yalmayıb ayığa aparar Sil yaşagən yoxda baba Axışlar uçub barar Digəydələ məxəbətkə Biz akış Bizinin şoğ bilgide Ağlarının bitğmerleri Құрметті достар, зор рахмат. Мына бит әлі. Зор рахмат. Қазір сізге тағын бір яңа жыр башқарып өтеміз. Яңа деп бұл жырны мен енді Шарық радиосына қалдырған едім. Алар сұрап алып қалғандар еді студияға. Аның музыкасын Зөфәр Хайреддинов
язган Фирдәүс Әхлият сүзләренә гафу итәрсең микән? Salqın qarlar yawa Ağır başımı tübənirə Dinlərmə xatalarım işin Bugünlər dağdayıra Minmi yargışlarımla Afu edersin miken Yanlarına girip atsana kabul edersin miken Minmi yargışlarımla Afu edersin miken Yanlarına girip atsana kabul edersin miken Tütelde tamır yayardı İken güller çeşke atsa da Günlerini kıyaşı yüksüzsüz Asılanıp dağlar atsa da Benim yargışlarımda Afu edersin miken Yanlarına girip atsana kabul edersin miken Benim yargışlarımda Afu edersin miken Yanlarına girip atsana kabul edersin miken Kınlardan yılıp ala İdemine senin qaraşın Şiitinden son kürmi qırıları Sen biz benim gözüm qarasın Benim yalgışlarımla Afu edersin miken Yanlarına girip atsana kabul edersin miken Benim yalgışlarımla Afu edersin miken Yanlarına girip atsana kabul edersin miken Girip atsana kabul edersin miken Benim yalgışlarımla Afu edersin miken Yanlarına girip atsana kabul edersin miken Benim yalgışlarımla Afu edersin miken Yanlarına girip atsana kabul edersin miken Benim yalgışlarımla Afu edersin miken Yanlarına girip atsana kabul edersin miken Yanlarına girip atsana kabul edersin miken Kabul edersin miken Зур рахмат, хөрмәтле дуслар, бик зур рахмат. Хөрмәтле дуслар, менә безнең Казанда 1 апрель көнне юмор, сатира, көлке кичәсен ялгана көне бит инде. Шундый кичә булып узды. Минем турда гайбәт чыгарганнар. Нурәхмәт Мөхәммәҗанга Смоленскидан 6 медаль белән 1 миллион гына акча биреп кайтармаганнар икән. Бер марҗа хатында биреп кайтарганнар дип сүз чыгардылар. Мин дә җавапсыз калмадым. Тоттым да каршысына бер җыр җырладым. Алып кайттым да, аны оңмадым марҗасыннан дип. Аптырадым бу хатынга, кыстаба, шәстүшкеләр. Аптырадым бу хатынга, кыстаба, син димен малай хатында духтырга бара. Монда кызлар кырмысы юк, утырма кыз белән, кызга карап торасы юк, малай кирәк дигәне.
ناجي دابر ناجي كم سيك كم قوية منن سويدا منن توي كم تطل بردا جتسم آلرغا دا آلرغا ويسم جيكت أشسم جتسم برسلا غاني مالايغا شولاي ديت غمر بويا وكالاد مفاطرغا هيتم قلدم نبالك اي فرع مالاي خاطردا خاطرغا غشرب كامنا مرة سمني هادن رب مغان مالاي نبوزن دورا سمني Kızılar kırılar sütteler Ayılar yıllar teger aşırıstılar Barda umman barda bulgan dipsi kümle her ülke Birsi vıraş, birsi zahmak, birsi kambayın yırda Benim kızlar versem Şulay bir gün abzağısını kiyevler aldıra Kızlarım yaş birmegin Arkalaştım bir kıza Hatlayda kızın aladı Yünlü jirge tapılsın Bizde üser шығып gider Aş bulsun da taş bulsun Hasın kızlar siz şuluydu Yigitler maladislar Biyun kanlar kilde Agranumda bir galirde Neşer istivayinde Kızalarını yaratağız Tapkınla siliydim Bir kiyevgen Beli şaşat yürüydüm Badana kirgen amurda bir yortunu ıstırıp gel Oldu yıldızını geçeme Malay yok Küngeller bulayken Kız bulsa da bildim Nişava bulayken Hey! Шулай қойсыра болды біз шынды шибәріне нашы тұтар шекілі қыз шешек бергенде шул хатлы шаттынан түзбәм еткен ем бір айбы қышқылаймен келімет олды қоянда бұғайынды қазір шымен достар міне башқұртша тапыртап кіріп кеттім тұтаршыда бейік күшетті мәзілеккен әрістен білен рок-н-ролл дейбіз ме? бей білесің орын көп мұнда рок-н-ролл дейбіз Альберт Шақырдың мұзышы сен кімнің сандуғашы Bu dünyada şiverler, çok sükümlüler, az diler Sin şiverler, sükümlüler, kımga nasip yar diler Bu dünyada şiverler, çok sükümlüler, az diler Sin şiverler, sükümlüler, kımga nasip yar diler Parimın sina tuyganşa, parim künlüm bulganşa Hey çirkem yarın var mı, sükümünün sandıgaşı Parimın sina tuyganşa, parim künlüm bulganşa Hey çirkem yarın var mı, sükümünün sandıgaşı Kalemler bilen sızılgan koçlarımın kıygaşı Etçirkem yarın var mı, seni kiminin sandıgaşı Kalemler bilen sızılgan koçlarımın kıygaşı Etçirkem yarın var mı, seni kiminin sandıgaşı Parimın sina tuyganşı, parim künlüm bulganşı Etçirkem yarın var mı, seni kiminin sandıgaşı Parimın sina tuyganşı, parim künlüm bulganşı Etçirkem yarın var mı, seni kiminin sandıgaşı
suyuna duyganşı Varim köngülüm bulganşı Ey çirkem yarın var mı Seni kömenin sandıgaşı Varim suyuna duyganşı Varim köngülüm bulganşı Ey çirkem yarın var mı Seni kömenin sandıgaşı Seni kömenin sandıgaşı Зур рахмат, құрметті достар, бек зур рахмат. Бек зур рахмат. Сізге таған бір жаңа жыр башқарып өтеміз, лирик жыр. Бұл енді Айбар апаларының, абайларының еші вақыттағы бірінші махаббатларын еске түсіріп өтер деп ойлаймын. Аның есіміне шындай матурғына бірінші махаббат урамы Разил Валиев сөздері, Сайдар Сұлтанов музыкасы. Yazmışım avazı Kaylarla iltesiz yıllarım Aşkına alıp yaşartımdan Bәхетке susagan yıllarım Yarım hıyalim ardından Dünyanın kabat oradım Bilmişe, sizmişe kalganımdan Verilişim mehabbet uğramam Uçrattım bәхетli yoldaşlar Üşüttüm vəğdələr yalğanlar Hislərim yıldızlı kişilərim Məngəgə ağıldan qalğanlar Yarım xıyalim ardından Dünyanın en kabat oradım Bilmişe, sizmişe kalganımdan Verilişim mehabbet uğramam Yarım xıyalim ardından Dünyanın en kabat oradım Bilmişe, sizmişe kalganımdan Verilişim mehabbet uğramam Şakıra yazmışım avazı Dünyanın kabat uğradım Ha bu min qaytap yanadan Verilişim mehabbet uğramam Yarım xıyalim ardından
mehabbet uğramam Yerip kıyalım ardından Dünyanın mevkabat uğradım Bilmişe, sizmişe kalganımı Öğrensin mehabbet uğramam Öğrensin mehabbet uğramam Zor rahmat hürmetli dostlar. Zor rahmat. Hazır men özümнең иң яраткан җырымны сезгә башкарып үтәм. Әлбәттә бу җырны сез барыгыз да беләсез. Аны инде атмаса Маяк радиосы дагын берип тора. Аннан соң инде мин 3нче класстан бирле, чыккан беренче тапкыр сахнәгә шуннан бирле җырлыйм. Шуннан бирле бу җырны калдырганым юк. Кая барсам, кайсы чит-илгә барсам дагын конкурсларга да инде күп бирергә туры килде. Анда барганда да шу җырны алып барам инде. Ул минем талисман кебек үзем белән йөри, миңа һәр вакытта уңыш китерә. Хәзер бергәләшеп, би җырлый, шул җырны башкарып алыйк. Эх, алмагачлары, сайрый сандугачлары. Başkayımın oyuyla birni yürgen şakları Almakçıları, sayılı sandıkçıları Başkayımın oyuyla birni yürgen şakları Almağaşın şeşeğe atamayını olmuşlarında Almağaşın şeşeğe kibirliğinin dağışlarında Almağaçları, sayılı sandıkçıları Başkayımın oyuyla birni yürgen şakları Almağaçları, sayılı sandıkçıları Başkayımın oyuyla birni yürgen şakları Almaşım almalımı bir bıktağı kiskenge Sağınan tuğan terimine yaşıtmam üstünge Almaçları, sayılı sandıkçıları Başkayımın oyuyla birni yürgen şakları Almaçları, sayılı sandıkçıları Başkayımın oyuyla birni yürgen şakları Almaçları, sayılı sandıkçıları Başkalarla bizde salmın sikine kurgan bille Kalmağçıları, sayılı sandıkçıları Başkayımın oyuyla birni yürgen şakları Kalmağçıları, sayılı sandıkçıları Başkayımın oyuyla birni yürgen şakları Alma başım alma birni bir bıktağı kiskenge
yaşında uskenigen kalmaqçıları sayri sandıqçıları boşqayımın uyularına birli yürgen şakları kalmaqçıları sayri sandıqçıları boşqayımın uyularına birli yürgen şakları kalmaqçıları sayri sandıqçıları olmuş yaşayabildi başkalarına bizler saltın üstünde kırgandan kalmaqçıları sayılı sandıqçıları başmayımın uyularına yürgen çapları kalmaqçıları sayılı sandıqçıları başmayımın uyularına yürgen çapları Халыкара һәм бөтен Россия конкурслары лауреаты Нурахмат Мөхәммәтҗан. Бик зур рәхмәт, кадерле дуслар, безнең артистларыбызны шулай җылы итеп каршы алганыгыз өчен. Авылларга рок ансамбльләрне китермәскә тыярга кирәк аларны. Шул ансамбль концертыннан соң авылыбызда 3 ел рәттән чирәм үсми. Каз бәбкәләре гарип булып туалар. Химкомбинат гаепле дигән булалар, хард рок гаепле монда. Шул ансамбль концертыннан соң авылыбызның асты искә килде. Күпме кеше саңгырау булып калды, күпме кешенең кылаклары тымаланды. 20 ел буена чукрак булып яшәгән Гайша бинең генә кылаклары ишетә башлады. Гайша би генә тагын килсә иде шул хард рок, бәлки әле күзләремдә күрә башлар иде дигән була. Шул ансамбль солистының үкерүеннән куркып, фермадан колхозның бердән бер пләмән үгезе чыгып качты. Ул кадәр тавышка, ул кадәр гөрселдәүгә. Концерт барган чагында авыл читендәге тегермән җимерелде. Бу вакытта тегермәндә Шулак Харис белән 4 тапкыр ирдән аерылып кайткан кылый күз Гөлфидә булганнар икән. Аларында нишләгәннәрдер, анысын бер Алла гына белә. Бер-бирләренә шул кадәр нык ябышып калганнар, кыш хәл белән генә аерып алганнар. Шуннан соң Гөлфидәнең кылый күзләре турайган, Харисның кирсенчә кылыйланып калган. Харис инде хәзер чулак түгел, аның сыңар кулын әле дә булса шул тегермән калдыклары астыннан эзлиләр. Хәзер инде атаналарда үзләренең шук балаларын рок ансамбль килә дип куркыталар. Авылыбызда инде шушы ансамбльнең гитарчыларын ашаган малайлар да күренгәләштергәли башлады. Бухалтер Әхнәфнең уртанчы кызы шушы ансамбльнең барабанчысына гашык булды. Әмма дә ләкин аның Казанда хатыны барлыгын белгәч, ачудан уксус ичкән. Уксус кына алмагач, асылынган, ләкин аяк астында 150 килограммны чыдатырлык бау таба алмаган. Шуннан соң ул кыйга сикергән, ләкин аның капкачына сыймаган. Аннан соң Әхнәфнең уртанчы кызы барсына да ачу итеп 4 хатынга алимент түләп торучы мал врачы Сабирга кияүгә чыкты. Инде аның бәхетең булмаса, булмый гына бит ул. Сыерларга укол кадаган чагында Сабирны сыер сизеп үтерде. Шуннан соң Әхнәфнең уртанчы кызы Казандагы барабанчысын исенә төшерде дә аны эзләп шәһәргә китте. Авыл халкы тәмам үзгәрде, бызылды. Элек безнең авылда урамга-урам каршы сугышулар юк иде, шушы ансамбль килеп киткәч, мондый сугышлар бигрәк тә көчәеп киттеләр. Әле менә 3нче көнне генә Камби күрме бүлгәндә сугыш булган, Хәмдениса апа белән Гөлнур апа сугышканнар. Хәмдениса апа җиңгән әлбәттә. Ул бит инде үзенең исерек ире белән сугышып ыстарып беткән. Гөлнур апаны җилкәгә генә алып салган, чистага.
Колхоз рәисе аптырағаш Қазаннан экстрасен шақырға болды. Менә бір заман малай клуб шығырым тулы халық. Барсы да не булыр икән дип экстрасенсның матур костюмына қызығып қарап отыралар. Хәтта бүтін жиылышларда йыклап утыра торган Исерек Кәрәметдин да йыкламыйча сәхнәгә карап утыра. Экстрасенс быел пешән мул булыр, сыерларыгыз вакытында бузаулар, участковый самогон эзләп аптыратмас дип сузып-сузып сөйли башлагач, авыл халкы тынычлап йыклап китте. Колхоз рәисе белән Кәрәметдинне генә йыкалмады. Аракыны күп эчә торган кешеләрне гипноз алмый икән. Менә бер заман айлар үтте, язгы кырышлар да якынлашты. Авыл халкы уянмыйча йыклый да йыклый. Колхоз рәисе аптырагач янәдән Казанга шалтыратты. Кайда теге гипнозчы, килеп авыл халкын уятып китсенче ди. Инде безнең гипнозчыбыз бу вакытта күптән чит илгә чыгып тайган булып чыкты. Шуннан соң колхоз рәисе яңадан рок ансамбль чакырды. Бу юлы элексенә караганда да катырак уйный торган ансамбль килде. Алар беренче аккордны бирүгә авыл халкы уянды. Авыл халкы гына түгел, хәтта район үзәгендәге пожарниклар да уянганнар. Больницада мәрткә китеп яткан bir авыру да тырып утырган. Бу юлы концерт барганда авыл уртасындагы күпер җимерелде. Авылдан каз, үрдәк, тавык шикелле кышкыртлар барсы да качып беттеләр, авыл читендәге салам искертенә ут капты. Икенче көнне авылга үзенең барабанчысын яртып, Әхнәфнең уртанчы кызы кайтып төште. Тәки тапкан да үзенә караткан бит. Инде барабанчы авылда рок ансамбль оештырам дигәч, авыл халкы тиз-тиз генә эвакуациягә әзерләнә башлады. Хәзер, кадерле тамашачылар, барыбыз бергәләшеп әкият дөньясына барыйк әле. Хәзер сез үзегезнең бала чакларыгызны, әкият дөньясын исегезгә төшерерсез. Сезнең өчен Шәһризада әкиятләрен яңартабыз. Гарәп биюе, башкара Венера Әхмәтшина.
Венера Ахматшина. Халкыбызның күренекле җырчысы Хәмдүнә Тимергәлиева үзенең җырларын дәвам итә. Tağlar
Kişe de kildi. Kişe de kildi. Bugün de kildi. En birinci müzikal bilimimizni birge okuduk. Mine Stərlitamaq şəhərində. Şuşu zalda bir kursdaşım otura. Bir klassdaşım otura. İkəvlər. Buraydan Venera bilen birge okuduk mine. Yani öyle bilen Stərlitamaqda muzika училищесinde tege bulay iterge öğrendik biz. Mahalka, dirijör. Bulay neşe buldıradır yok biteymi. Hürmetli tamaşaçılar, bütünümüz de bilgen jırlıyıq әлі. Bu jırını hemmeniz de bilesiz çünkü men bunu kelgeç elek vaqtda da jırlap ketken idim. Birge jırlıyıq әлі. Bilgen jerimiz Suluqay.
Зур рахмат. Саклан. Саклан, менің жел яңғыр тимәсін, Алла сақласын. Менің буранқы бек қаты күшлі бейді. Құрметті тамашашылар, көрмегеніңізді көрсетеміз дегендей, бір көңілі жыр-жырлап кетейік әлі. Сахнада 22 гіне ел ішлеймін. Шуның 20 елін шушы жырны жырлап өтті ғымыр. Ғымыр заяға ауызда шушы жырны жырлап. Тағын бір мәртәй жырлайық әлі. Бек матур етіп. Той жырайда кетейік! Hele tağın başı tağın mı başı eyde
Сезгә бер булгач булсын, Бразилия телендә җырлыйбыз хәзер. Җырлыйбызмы? Нигә монда Бразилия кешеләре утырамы? Мин сезне татарлар дип торам бит. Җырлыйбыз дигән. Башый. Elə tağın. İyilgen başını kılıç kesmeyi Başey. Zor rahmet. Zor rahmet. Zor rahmet. Tağın beni. Başey. Hürmetli tamaşaçılar, ikinci kilganda jırlap turmaybiz, boshqani yeyib turibmiz. Bek yaratasiz ekan bosh yeganni. Allohning rahmati yog'sin, bosh yeganni de yaratqash bit endi. Ey Allah, bosh yesizlar bor ekan hali. Hürmetli tamaşaçılar, жылы etib qarshi olganingiz uchun sizga zo'r rahmat. Bugungi konsert programmamiz bizning bilan oxirina yaqinlashdi. Ham konsertimizda qatnashgan barliq artistlarimiz bilan yangadan sizni tanıştırıp o'tarmiz. Tataristonning populyar diktori Rustam Garayev. Zo'r rahmat. Yana bizda turgan yigitni ko'rdigiz endi hunar egasi. Hali u hammasini de ko'rsata olmadi. Nik gülesin.
Ой, күләргә яратасың син, әйме. Хөрмәтле тамашачылар, безнең Рөстәм Валиев, әле ул бик күп һөнәрләре бар. Әле бик матур эш белән шөгыльләнә, ул композиторлык эше белән шөгыльләнә. Менә мондый бер җырын сез ишетеп беләсез. Айдар Галимов репертуарында җырлый башлаган. Башкаеңны кайгыларга салма әле дигән җырны ишеткәнегез бармы? Менә шуның авторы бу, аның беренче җырларының берсе. Хөрмәтле тамашачылар, сөйләп бетермәдем. Безнең Рөстәм Валиев илебездә генә түгел, башка чит илләрдә, океан арты илләрендә, әйтик, Америка илләрендә бик күп булып кайтты. Быел сентябрь айында тагын менә барырга җыена, бик күп. Бу Европа илләрендә булды. Шуңа күрә халкыбызның сәнгатен югары профессиональ дәрәҗәдә йөзен билгели торган, халкыбызның йөзен билгели торган зур хезмәт алып бара торган безнең артистыбыз. Тагын каршы алып калыгыз Рөстәм Валиев. Хөрмәтле тамашачылар, бу якта торган кызыбыз, ул бездә нибарысы шул ел чамасы эшли. Ул инде Таҗикстаннан кайтты. Таҗикстанда бик каты сугышлар бара. Менә шушы бөтен дөньясын, 4 комнаталы квартираларын, бөтен дөньяларын ташлап качып кайтырга мәҗбүр булдылар сугыштан. Бүгенгесе көнне инде ул безнең Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә безнең коллективыбызда эшли, күреп торасыз. Аллаһ Тәгалә биргән алиһә хатын-кызларның тулы мәгънәсендә чын матурлыгын күрсәтә торган, чынлап торып әкият дөньясына алып китә торган, матурлык бүләк итә торган биючебез. Безнең мондый биючеләрбез сирәк. Бик күп биючеләр. Әмма ләкин бии торганнары аз. Менә монысы бии торган. Рәхим итеп каршы алыгыз. Сезнең алдыгызда әле ул Африка илләрендә бик күп, чит илләрдә булган, ул Лола ансамблендә эшләгән. Бик күп илләрдә булган һәм менә Африканың Тунис республикасында Карфаген фестивалендә биеп, ул беренче урын гран-прины яулап алып кайта, үзебезнең илгә алып кайта. Менә шушындый бик матур биючебез. Таныш булып калыгыз, Венера Ахматшина. Зур рәхмәт. Күпләре сорый икән, татар микән дип. Әлбәттә татар, Татарстанның Әлки районыннан чыккан әтисе, әнисе. Хөрмәтле тамашачылар, әтеге якта торган безнең җырчыбыз инде. Аның җырларын күрдегез, яшь җырчыбыз, аның чәчләре акты бүле күрмәгез. Бу чыннан да көлке түгел, аның 18 яшыннан чәчен эшләптер. Агара башлады, әле ул яшь өйләнмәгән дә хәтта. Быел башкада баш төтә итеп чакырам диде. Мине. Хөрмәтле тамашачылар, бик күп әле студент елларында бик күп, шулай ук чит илләрдә булды, бик күп конкурсларда катнашты. Менә соңгысы инде Смоленский шәһәрендә үтте. Бу Смоленский шәһәрендә 300 җырчы катнашты. Шушы конкурста саф татарча җырлап, беренче мәртәбә, беренче урынны алтын медаль яулап алып кайткан Күкмара егете бу төп чыгышы белән. Бик яратам мин аны. Менә күңелендә бер дә начарлык юк аның. Хәзер сөйләп ата ул. Хәзер елмаеп ата. Менә каршы алыгыз әле. Танып калыгыз, әле киләчәктә үз группасы белән дә киләчәк. Безнең Нури Әхмәт Мөхәммәтҗан. Әтеге яктагысы әрмән күреп торасыз. Ник көләсез, чыннан да әрмән бит ул. Атасы ягыннан әрмән, әнисе ягыннан татар. Әнисе ягыннан мәшһүр композиторыбыз
тарихи уникаль композиторыбыз Салих Сайдашев тұқымынан бұл. Әлі сіз аны музыкант деп кенә қарап тұрасыздар. Ул ғалим кіші, ученый, физик, математик, онан артық защищать еткен научный іші бар. Шушы саңғатны яратуы білен, саңғаттан кетелмәгәнлеге білен, Аллаһ Тағала оларның нәсіліне берген, шулай кетелмейдер инде. Шулай да икесін бірге алып бара ол эшләрне. Әлфия ханым Авзаловада да эшләде, ол таныш булып калыгыз әле. Рафак Аганян. Зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Сезнең арагызда безнең теге тавышны кили торган җегетебез утыра, оператор. Олег Илья Федоров. Извини, пожалуйста. Отасы, анасы кушкан исемне бутай башладым, гафу ит. Һәм Хәмдүнә Тимергалиева. Рәхмәт, күрдегезме, сезгә караганда миңа күбрәк. Оне, күрдегезме? Хөрмәтле тамашачылар, исән сау яшәгез, киләсе очрашуларга хәтле хушыгыз. Безнең концертыбыз ошаса әйтегез, ошады дигез. Ошамаса да ошады дигез, мактагыз. Килми калган кешеләр үкенеп үлсеннәр. Рәхмәт, сау булыгыз.